Hayırlı imin beyram kişileri tilep Soba Dulkınları televideniyesi sizne bugün 15 iyun Jumga kün tapşırıların kararga şakıram. İhtibarıgızga soңгы яңалыклар белән Атна информацион программасы. Бүгенге чыгарылышта. Бүген мөселманнар зур бәйрәм Ураза гаетен каршы алды. Егет бурычы илне саклау райондашларыбыз армиягә юл алды. Россия пенсия фондының Татарстан бүлеге дәрәҗәсе урынбасары Соба районы халкын кабул итте. Кичә 14 июньдә мөселман календарында изге Рамазан ае тәмамланды. Ай буе ризык ишемлектән тыелып мөселман кардәшләр ураза тотты. Бүген 15 июньдә исә ислам дөньясы Гыйдел-Фитр көнен ураза гаете бәйрәмен каршы алды. Бүген республиканың барлык иман йортларында бәйрәм гыйбадәтләре үтте. Соба җәмигъ мәчетендә дә бүген иртәнге сәгатьләрдән үк зур җанлылык булды. Дин тотучы барлык кеше изге айның бәйрәм намазын укырга, вәгазь тыңлап күңелен сафландырырга җыелды. Бу бәйрәм Аллаһы Тәгалә каршында булган зур бурычны үтәп, төннәрен тәравих намазлары укып шәрәфләнгән бәндәләр өчен бигрәкләр дә шатлыклы. Чөнки алар Аллаһының әмеренә буйсынып үз нәфесләрен ашау-эчүдән һәм бөтен яман эшләрдән тыелып тордылар. Дөньяда булган һәр эшләребез өчен җавап бирәчәкбез дип ураза тотып гыйбадәтләр кылдылар. Шулай итеп Аллаһы Тәгаләгә тагы да якынайдылар. Пәйгамбәребез үзенең хадисендә бер бәндә чын ихлас белән Аллаһының ризалыгын өмет итеп ураза тотса, уразасы Аллаһы хузурында кабул булса, анадан яңа туган кебек булыр дигән. Бу көннәрдә мөселманнар мәчеткә җыелып гает намазын укып кына калмыйлар, фәкыйрьләргә, ятимнәргә һәм гарипләргә фитр садакасы да бирәләр. Гает намазына бару, кул аягы исән-сау, балиглык яшенә җиткән, күзе күргән, аягы йөргән, үз акылында булган барлык иратларга тиеш. Гадәттә гает иртәнге намаз уку белән башлана. Аннары Коръән укыла. Тапшырылган гает фитр садакаларына Коръән укып дуга кылынгач, гает вагазы сөйләнеп, гает намазы укыла. Бу вакытта Аллаһның фәрештәләре җирдән күккә кадәр тезелеп, безнең гөнаһларыбызның кичерелүен сорап, дуга кылып торалар. Бу көнне идән чыгып киткәннән алып кайтып кергәнгә кадәр вакыт намаздан саналыр. Ходай әҗер савапларын насыйп итәр диләр. Байлар собасындагы яңа төзелгән Мутыйгулла мәчетендә дә мөселман кардәшләр гает намазын укырга килде. Вәгазь тыңлап күңелләрен сафландырды. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Иманлы кешеләр бу көннәрдә арбахларны искә алып, Алла рухына дуга багышлый, каберләрен зиярат кыла, авыру якыннарының танышларының хәлен белешә. Аллаһы Тәгалә ураза тоткан һәм үзен бар һәм бер дип йөрткән барлык бәндәләренә әҗер, саваплар бирсен. Россия кораллы көчләрендә районыбыздан бүгенге көндә 113 егет хезмәт итә. Алар төрле хәрби частьләрдә илебезне саклый. Язгы чакырылышта аларның сафын тагын 35 егет тулыландырачак. Соба һәм Теләче районнарыннан булган 19 егет бүген юлга кузгалды. Мөселман халкының иң зур бәйрәме көнендә бер төркем яшь егетләр армиягә китәргә әзерләнә. Район үзәгендә урнашкан хәрби комиссариат бинасы каршында аларны озатырга әти-әни, дус, туган, тумача җыелган. Әмма артык ыгы-зыгы, шау-шу юк, чөнки аларның күңеле уйга баткан. Бүген газизләре туган йортларыннан читкә чыгып китәчәк. Хезмәт итү вакыты бер ел гына булса да, улларының язмышы борчый аларны. Бүген Теләче һәм Соба районнарыннан 19 егет туган җирләрен калдырып илен сакларга китә. Аларга район җитәкчелеге дә хәерле юл теләде, киңәшләрен бирде. Матур гына хезмәт итүегезне теләйм. Тормышта Алла бирсә киләчәктә бу сезгә үзегезгә бер тәргиш булачак. Армиядә хезмәт итү сезгә инде башка органнарда да хезмәт итәргә туры килгән, кайсы бирләрегезгә полицияләрдә, МЧСларда эшкә кергәндә үзегезгә бер тәргиш булып торачак. Сау-сәламәт булыгыз, бердәм булып торыгыз. Хәйрәтләр хезмәт итегез. Сезне Алла бирсә бер елдан көтеп калабыз. Хәрби частьләрдән Соба һәм Теләче егетләре турында яхшы әзерлекле булулары турында сөенечле хәбәрләр генә килеп тора ди хәрби комиссариат җитәкчесе Фәнис Закировтан. Шул ук вакытта хәрби частьләрдә шартлар да уңай якка үзгәреп тора дип белдерә ул. Бүген юлга кузгалган егетләрнең күбесе Мәскәү астында хезмәт итәчәк. Бүгенге көндә исә 113 райондашыбыз Россия кораллы көчләрендә илебезне саклый. Язгы чакырылышта Соба һәм Теләче районнары буенча 50 егет армиягә китә. Инде менә егетләрнең китар минутлары да җитте. Әти-әниләр, туганнары улларын кысып-кысып кочаклый. Күзләрдә яшь. Алда бер ел гаиләдән аерылып тору, чит җирләрдә яшәү көтә. Һәр ике яктан да хәзер зур сабырлык сорала. Исән-сау әйләнеп кайтырга язсын аларга. Атна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. 12 июнь Россия көне иде. Әлеге бәйрәм уңаеннан ил буйлап, шул исәптән безнең районда да бәйрәм чаралары, төрле акцияләр үтте. Шәмәрдәндә дә Россия көнен мәдәни чаралар белән зурлап билгеләделәр. Удивительно.
Шәмәрдәнеләр һәр бәйрәмне күңел күтәренкелеге зур оешканлык, җыр бию белән каршы ала. Рәсәй көнендә алар шушы рухта уздырды. Чараны Шәмәрдән мәдәният йорты үзешчәннәре, Тулганай фольклор ансамбле чыгышлары бизәде. Төрле уеннар да программага ям истәде. Россия көне белән тамашачыларны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев тәбрикләде. Хәерле кичләр, хөрмәтле Шәмәрдәнлеләр. Рөхсәт сезне тәбрикләп китәргә безнең иналы бәйрәм, үзебезнең дәүләтебезнең, Россиянең көне. Үз илеңә, тормыш иткән җиреңә һәр вакытны яратырга кирәк һәм хөрмәтләргә кирәк. Аны хөрмәтләсәң, үзеңне хөрмәтләү белән бер. Шуның өчен безнең киләчәктәге тормыш ул үзебезнең кулыбызда. Ничек итеп без аны булдырабыз? Дәүләтебездә шундый була һәм үзебезнең тормышыбызда. Шуның өчен чын күңелдән сезгә кырыштай сәламәтлек, булганны игелеген күрергә. Гаилә бәхете, эш урыннарыгызда уңышлар һәм бөтен нинди хыялларыгыз бар, бөтен тормышка ашсын. Без бердән булганда дәүләтебез дә әйбәт булыр, үзебез дә шәп булырбыз. Шуның өчен бәйрәм белән сезне бөтенегезне. Чарада район башлыгы Бөек Ватан сугышы ветераннары Мәхмүд Тухватуллинның һәм Биктимир Ибраһимовның күкрәкләренә Татарстан Республикасы хөкүмәте бүләге фидакар хезмәт өчен медале такты. Бәйрәмгә чыга алмаган сугыш ветераны Хамид Маметовка медальне өенә барып тапшырдылар. Соңгы вакытта сәламәтлеге белән бәйле рәвештә җәмәгать урыннарына бик чыгып йөри алмаса да, ветеран хөрмәтле кунакларны яхшы кәеф белән каршы алды. Илдә көндә барган яңалыклардан да хәбәрдар ул. Әңгәмәгә дә бик теләп кушылды. Ветераннар шиксез игътибарга лаек. Ил булганда оларга карата булган хөрмәт тә яшәр. Кудряшечки были у него, а теперь под шапочкой нету ничего. И глаза унылые, что-то не горят. До свидания, милая, я тебе солгал. 12 июньдә Саба мөхтәсибәте тарафыннан Байлар Сабасы спорт комплексында район күләм зур ифтар уздырылды. Рамазан айында районда ифтарлар уздыру күркәм традициягә әйләнеп бара. Мөхтәсибәтләр һәм имамнар тырышлыгы белән мондый чара изге ай дәвамында оештырылып килде. Ә менә әлеге ифтар иң зурысы булгандыр мөгаен. Биредә 450-гә якын мөселман кардәшебез катнашты. Чараны әзерләүдә иң күп көчне волонтерлар куйган. Араларында хәтта башкалабыз Казан шәһәрендә үткән зур ифтарны оештыруда өлеш керткәннәре дә бар иде. Район күләм зур ифтарга Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Татарстан Республикасы баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, Татарстан Республикасы мөфтие урынбасары Мансур хәзрәт Җәләлетдин һәм башка мәртәбәле кунаклар районның актив мөселманнары, мохтаҗ, авыр хәлле кешеләр чакырылган. Хәзрәтләр тарафыннан яңгыраган вәгазьләрне һәркем күңел биреп тыңлады. Коръән сүрәләре укылды, азан әйткәч җәмәгать белән ахшам намазы укылды.
Күмәк намаздан соң халык спорт комплексының бер як залына әзерләнгән мул сыйлы табыннар янына тезелеште. Мөселманнар үз чиратында зур ифтар өчен оештыручыларга район мөхтәсибәтенә рәхмәт сүзләре җиткерде. 2013 елда сайланып куелган сайлау комиссиясе әгъзаларының вәкаләтләре туктатылды. Алдагы 5 елга сайлау участоклары рәисләре, сәркатипләре һәм яңа состав сайлана. Әлеге мәсьәлә буенча муниципаль район бинасының актлар залында җыелыш булып үтте. 5 ел элек барлыкка китерелгән участок сайлау комиссияләренең Россия президентын сайлаганнан соң 30 март көнне вәкаләтләре бетте. Гамәлдәге законнар нигезендә территориаль сайлау комиссияләре яңадан 5 елга сайлана. Шуңа күрә таләпләр буенча мәгълүмат чараларында булар бәян ителергә тиеш. Шушы көннәрдә яңа сайлау комиссиясе составын барлыкка китерү өчен участок сайлау комиссиясе рәисләрен һәм секретарьларын бергә җыйдылар. Бу участок сайлау комиссиялары безнең район буенча 40 участок сайлау комиссиясе, менә шушы 40 участок сайлау комиссиясендә 209 участок сайлау комиссиясе әгъзалары эшләячәк һәм шуның кадәр үк сонда резервта торучы гражданнар да булачак. Менә бүгенге бу җыелыш, ягъни инде аларның барсын да җыеп бетереп булмый дип ул таләп тә ителмәй закон нигезендә. Шуңа күрә без участок сайлау комиссияларына яңа составында булып эшләячәк рәисләрен, кандидатлардан һәм секретарьларын шушында чакырып, без алар белән танышып, үзебезнең территориаль сайлау комиссияның утырышын уздырып, аларда шушы участок сайлау комиссиясе составын расладык һәм аның рәисен расладык. Алар инде 14 июнь көнне үзләренең һәрбер участок сайлау комиссиясе үзләренең утырышларын уздырып, алар шушы утырышта ябык тавыш бирү жолы белән үзләренең участок сайлау комиссиясе председателенең урынбасарын һәм секретарын сайлап узачаклар. Кичә Россия Федерациясе пенсия фондының Саба һәм Теләче районнары буенча идарәсендә фондның Татарстан Республикасы бүлеге идарәчесе урынбасары Елена Полякова Саба районы гражданнарын кабул итте. Россия Федерациясе пенсия фондының Татарстан Республикасы бүлеге гражданнар белән даими элемтәдә тора. Видео элемтә ярдәмендә күпмедер сораулар хәл ителсә, урыннарга чыгып та кабул итүләр оештырыла. Пенсионный фонд присутствует сегодня в Сабинском районе и в Сабах. Соответственно, в первую очередь граждан беспокоит уровень их пенсионного обеспечения. Всегда первый вопрос, который задается представителям пенсионного фонда, это почему у меня маленькая пенсия. Самый главный вопрос. Нужно отметить, что отделение Пенсионного фонда Российской Федерации по Республике Татарстан много лет практикует выездные приемы заместителей управляющего в районах и городах республики, а также приемы в режиме видеоконференц-связи. Поэтому у граждан республики есть возможность, хоть это может быть не так часто, раз в год мы выезжаем, как правило, но тем не менее гражданам предоставлена возможность все интересующие их вопросы задать непосредственно одному из представителей руководства отделения Пенсионного фонда по Республике Татарстан. Райондашларыбыз кабул итүгә төрле сораулар белән килгән иде. Шулайда иң бер чыганы ала торган пенсия күләменең аз булуы. Бойлар сабасында яшәүче Рәзифа Пагыйлметдинованыкыда 8900 сумнан аз гына күбрәк ул. 1942 елгы Рәзифа апаның хезмәт стажы да аз түгел үзе 40 еллап. Икмәк заводында эшләп лаеклы ялга чыкканда пенсиям әйбәт иде ди. Җитәкче янында да өметле сүз ишетә алмам микән дип килгән иде ул. Күпме генә пенсия алам, бик авыр. Үз йортым белән торам, 3 балам да гаиләле. Өлкән яшьтә менә бик авыр. Сезнең моңа кадәр пенсияләрегезне исәпләтеп караганыгыз булдымы? Булды инде. Шуннан иң югары пенсия белән чыктым. Бер елны бөтен пенсияләр артты, мине артмады. Монда төштем. Отпускага китте, 2 айга артып килер дип әйттеләр. Яңадан төштем.
зарплатаңа шуңар артмый дип әйттеләр. Документларын караганнан соң Рәзифә апага ярдәм итәргә мөмкинлеге ачыкланды. Кабул итүдә 5 райондашыбыз булды. Россия Федерациясе Пенсия фондының Татарстан Республикасы бүлеге идарәчесе урынбасары Елена Полякова һәркемне игътибар белән тыңлады, документлары белән танышты. Кайберәүләрдән өстәмә белешмәләр кирәклеге дә ачыкланды. Бүгенге әзерләнгән атна информацион программасы шуның белән тәмам. Алда реклама чыгарылышы һәм җырлы бүләк тапшыруы көтә.